Мәсәлән, миңа әйтәләр, менә син ди шулай итәсең. Неужели син белмисең, менә алар бит менә булай. Мин әйтәм, җәмәгать, мин кешенең нинди гаилә, нинди тормыш икәнен, әлбәттә, сездән дә яхшырак белеп барам. Ләкин минем бит максатым шуп эзләп йөрү түгел. Минем максатым менә шушы гаиләнең матур ягын эзләп табу һәм аны халыкка күрсәтү. Минем максатым башка. Әлбәттә, мин кайбер сорауларны бирмичә кала алмыйм. Чөнки халыкны ул кызыксындыра. Әлбәттә, алар барысы да матур итеп җавап бирәләр, күпчелеге. Һәм сезнең белән мин дә шулай матурлап җавап бирдек. Без бит һәр вакыт менә кунак килгәндә өйне җыештырып куябыз, матур итеп өстәлгә әзерлибез, үзебезне киенәбез, матур киемнәр киябез. Ул кешегә, гомумән татар кешесенә хас әйбер. Матур итеп күрсәтергә тырышу. Сез Инстаграмны ачыгыз. Бөтен кеше бәхетле. Бөтен кешенең барысы да җитә. Менә шуның кебек инде. Әлбәттә, аларның башка чаралар юктыр. Ләкин мин инде хәзер бит узган ел тапшын яңадан ачтык. Яңадан башладык. Хәзер андыйларны күбрәк кисеп калдырырга тырышам һәм ашта ук әйтәм. Җәмәгать, булай итеп кыланып утырмагыз. Бу әкиятта кунакта түгел. Әйдәгез, дөрес ит. Ишен дөресен сөйлибез. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.